Ауру кешене сагалап кына тора. Моңа кадәр шикәр заводында эшләгән Сергей Каштанов сәламәтлеге какшау сәбәпле исессор булып эшли алмый. Аңа башка эш эзләргә туры килә. Ул 25 февральдә мәшгульлек үзәгендә физик мөмкинлекләре чиклеләр өчен вакансияле ярминкә оештырылуны ишетеп, үзәккә килә. Биргә килеп ялгышмый ул, күңеленә хуш килгән эш таба. Мин биредә белгечлегем буенча үземә кирәкле эш таптым. Сменасы, хезмәт хакы ярыйсы, мин канәгать, ди Сергей Каштанов. Оешмадан оешмага йөрисе юк, үзәктә эш бирүчеләр белән якыннан торып сөйләшү, аралашу, киңәшләшү мөмкинлеге булдырылды. Бу көнне агымдагы елга квота бүленеп бирелгән эш бирүчеләр килде. Бүген ярминкәдә 10 эш бирүче катнаша, алар физик мөмкинлекләре чиклеләр өчен 18 вакансияле эш урын тәкъдим итә, ди Екатерина Андреева. Ярминкәгә тәкъдим ителгән вакансияләр Россиядә эш Россия вакансияләр базасы порталында бар. Ярминкәгә килә алмаучылар әлеге портал белән таныша ала. Резима Кашапова, Илия Казамарова, Зей хәбәрләре.